Исәнмесез, эфирда пенжи шәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. Бәйрәмнәр бетте, ә нәтиҗәләре калды. Яңа шәһәрнең 421 йортында яшәүчеләр контейнер мәйданчыгы янындагы чүплеккә зарлана. Иң мөһиме ышану һәм өметне югалтмау. Чаллы малае атом су асты кемәсендә булган. Көн сайын безнең кайнар элемтәгә сезнең мөрәҗәгатьләрегез килә. Аларның кайберләрен укып китәбез. Яңа шәһәрнең 18-07 йортында яшәүчеләр кайнар су белән тәэмин итү өзелүгә зарлана. Кириселидзе бульварында кар җыештырмыйлар, яңа шәһәрнең 4нче комплексында янә чүплек барлыкка килгән. Бу хакта чаллылылар хезмәттәшемә сөйләделәр. Контейнер майданчыгы янында вакыт-вакыт чүплек барлыкка килә. Аларның сүзләренә караганда, алар торак коммуналь хезмәтләр өчен түлиләр, тик менә коммуналь эшләрнең тулы хезмәтләрен туймыйлар. Смотреть некому сейчас у нас, дворника нету. Вот так. Живем. А за это нас высчитывают с нас. Квартплата высчитывает ведь. Мы пенсионеры, что мы получаем? Я вот 19 получаю. Мне за квартиру за это высчитывают еще. Ну, конечно, мешает. А кому будет нравиться из окна вот это наблюдать? Конечно, плохо. Не знаю, почему не убирают. За содержание же деньги платятся, я так понимаю. Ну вот, не знаю. Мы просто приехали сегодня с Перского края. Не были здесь несколько дней, поэтому кошмар. Пакетлар, тортмалар, кием салым, кухня кирәк-яраклары һәм чыршылар контейнер майданчыгы янында гаять зур кар катламасында ята. Но это безобразие, некрасиво. И не знаю, или подъехать не могут, не знаю, что почему. Или дворники не работают. Это есть хорошо, что столько мусора, его же нужно убирать. Где мусор, там бардак. Так что, конечно, нужно убирать. А почему не убирают? Халык сорауларына җавап алу өчен без Гринто төбәк операторына мөрәҗәгать иттек. Безгә аңлатуларынча, проблема махсус техникага узарга ирек бирми торган машиналар аркасында килеп чыга. Мусоровозы вынуждены осуществлять движение в осложненных условиях, вызванное узким проездом, в том числе обусловленное запаркованными автомобилями. В некоторых случаях проезд крупногабаритной техники может быть вовсе заблокирован. Несмотря на указанные сложности, контейнеры для ТКО обслуживаются своевременно. Просим жителей со всей ответственностью подойти к данной проблеме и не запарковывать пути проезда к контейнерам для ТКО. Идарәче компанияда хәбәр итүләренчә, чүп-чар инде чыгарылган, контейнер майданчыгы янындагы территория чиста һәм үз сүзләрен раслап коммуналчылар фотода җибәрделәр. Лилия Гатина, Яна Вальдзов, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Иң мөһиме ышану һәм өметне югалтмау. Шул вакытта барысы да тормышка ашачак һәм килеп чыгачак. Әхмәт Шинер гаиләсе хәзер моңа ышана. Россия энергетика министры Сергей Цивилев яр чаллы укучысының теләген үтәде. Бу теләкләр чыршысы акциясе нәтиҗәсендә мөмкин булды. 7 ел эчендә 320 меңнән артык бала мөгъҗизаларга һәм хыялларның тормышка ашуына ышанган. 13 яшьлек Динар да атом су асты көймәсен караган. Малай энергетика белән мавыга, шуңа аның хыялы барысында үз күзләре белән күрү. 6нчы сыйныф укучысы үзенең хисләре белән республиканың сәнәгать һәм сәүдә министры Олег Коробченко белән уртаклашты. Татарстан премьер-министры орынбасары һәм безнең төшерү төркеме Динарга кунакка килде. Как атомная энергия помогает двигать подводную лодку. Представляешь, я вот тоже попрошу. Нет, там тоже так же стоит реактор, который нагревает воду с помощью химических выделений и преобразует ее в пар. Динар Әхмәтшин атом промышленности турында бик күп белә. Малай атом төш энергетикасы белән әле 1нче сыйныфта укыганда ук мавыга башлый. Аның хыялы атом су асты көймәсен күрү була. Ребенок начал интересоваться атомной энергетикой, и в один прекрасный день он подошел ко мне и говорит: вот бы попасть на атомную подводную лодку. Но так как мы находимся в Татарстане, я думаю, ну где же мы возьмем, как мы попадем вообще туда? Ну ладно, думаю, может быть, когда-нибудь. Ләкин озак көтәргә туры килми. Әхмәт Шинер гаиләсе теләкләр чыршысы бөтен Россия акциясында катнаша. Динарның хыялын Россия энергетика министры Сергей Цивилев тормышка ашырды. Яшь чаллы егете атом музеенда булды, Кронштадтта китте һәм 1нче совет атом су асты көймәсе легендар Ленин комсомолы К3 бортына менде. Я узнал, как запускаются торпеды. Сначала в торпедный аппарат запускается вода, и
под большим давлением торпеда, буквально пуля, выстреливает из торпедного аппарата. Бүгін Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министры Олег Коробченко Сергей Цивилевтан һәм шәхсән үзеннән динарга бүләкләр тапшырды. Алар арасында су асты кимәсе моделе да бар. Ул Гөлнара Әхмәтшинага да бүләкләр әзерләгән. Кичә аның туган көне булган, тагын ул беренче тапкыр әби булган. Олег Коробченко кечкенә чагында Кыш бабайга ышануы һәм алган бүләкләре турында да сөйләде. Я помню, точно подарил Дед Мороз. Это был альбом «Нумизмат» для собирать, коллекционировать монеты. И вот я помню, что мне Дед Мороз подарил. И подарил танк Т-34. Это было вот такие яркие впечатления, которые первые подарки от Деда Мороза. Хәзер Олег Коробченко Кыш бабайның ярдәмчесе булды. Ул үзенең 5 баласы һәм хатынының гына балачак хыяларын тормышка ашырып калмыйча, Татарстан Республикасында яшәүче тагын 6 баланың да теләкләрен тормышка ашырды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Әби әкиятләре тыңладык, шул ук исемдәге проект Күрше ишек алды чаралары фестиваленең конкурс сайлап алуында җиңүче булды. Аны гамәлгә ашыру Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән мөмкин булды. Чараларның берсе Шишкин бульварында узды. Яшь чалуларга һәм өлкәннәргә үги кыз дип исемләнгән театральләштерелгән тамаша әзерләнгән. Тәгәри китте йомгагым, әкияткә тоташа. Әби әкиятләрен тыңларга гаиләләр белән килделәр. Бу кичне кунаклар театральләштерелгән тамашаның тылсымлы атмосферасына чумды. Шул ук вакытта алар үзләре дә актив катнашучылар булдылар. Авыр ситуацияләрдә геройларга ярдәм иттеләр. Здесь мы подготовили совершенно уже другую сказку, зимнюю, интересную, основанную на народных легендах. Это сказки Морозко и Уги Кыц, татарская сказка, на 2 языках, которые будут интересны как взрослым, так и детям. Әби әкиятләре, кышкы бизәкләр, Эврика шәһәр мәдәни үзәге проекты театральләштерелгән тамашадан тыш балалар өчен төрле уеннар һәм флешмоблар узды. Өлкәннәргә рус һәм татар телләрендә концерт программасы әзерләнгән иде. Әбейрем кунаклары туңмасын өчен аларга кайнар чәй һәм тәмле ризыклар әзерләгәннәр. Шолалар билгеләп үткәнчә, мондый чаралар якынайта һәм кәефне күтәрә. Әйдәп бик әйбәт, күңелле. Монда рәхәтләнеп торып бийбез, җырлыйбыз. Bütün кешегә исәнлек, саулык, менә шундый мотор бәйрәмнәр ясагансыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Күрше ишек алды вакыйгаларының кышкы фестиваленә шалдан барлыгы 100дән артык гариза бирелгән, әмма бары тик 7 проект кына җиңүче булды. Чара ишек алларында, паркларда һәм скверларда кызыклы вакыйгалар аша күршеләрне, шәһәр халкын берләштерергә тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Успех в любом деле на 75% зависит от того, насколько вы умеете общаться. Так как же заговорить публично, без страха выступления, без акцента, без путаницы в мысли, поговорим на моем семинаре.